Assalamu alaikum, исәнмесез, газиз кардәшләр. Бүген бәйрәм, бүген тел бәйрәме. Бөтен 8 миллионлык татар дөньясы татарча диктант яза. Башкортстан республикабызда да. Татар халкы яшәгән шәһәрләрдә һәм авылларда татарча диктант акциясе уза. Быел күпчелек халык диктантны онлайн яза. Башкортстан хөкүмәте ярдәме белән республика шәһәрләрендә татарча диктант язу буенча мәйданчыклар да ачылды. Мәктәп балалары мәктәпләрдә, гимназияләрдә, студентлар институт, университетларда, кемдер клубларда, төрле-төрле урыннарда бу диктантны язалар. Уфа шәһәребездә дә беренче тапкыр татарча диктант 6 урында языла. Татарча диктант акциясе узган көнне без Уфаның 3 мәйданчыгында булдык. 2 татар гимназиясендә һәм Райхан клубы оештырган мәйданчыкта. Уфа шәһәренең 65-нче татар гимназиясендә без татар теле укытучылары белән һәм укучылары белән әңгәмә кордык. Безнең 65-нче татар гимназиясе Уфа шәһәренең Черниковка бистәсендә урнашкан. Бүгенге көндә безнең мәктәптә барлыгы 505 укучы белем ала. Мәктәбебездә әлбәттә инде барысы да татар телен һәм әдәбиятын өйрәнә. Һәм шулай ук безнең гимназиябездә ел дәвамында төрле милли бәйрәмнәр үткәрелә. Шулай ук гимназиябызга еш кына татар язучыларын, шагыйрьләрен, артистларны чакырып төрле бәйрәмнәр үткәрәбез. Безнең тәрбия эшләре шулай ук гимназиядә тулысынча татар телендә үткәрелә, сыйныф сәгатьләре татар телендә үткәрелә. Менә шулай барыбыз бергәләшеп, актив рәвештә татар телен өйрәнәбез. Татар телен укыткан укытучыларыбыз бигрәк тә барысы да диярлек профессиональ конкурсларда катнашып, югары урыннар яуладылар. Берничәсе инде атказанган укытучы дәрәҗәсендә һәм башка татар теле укытучылары гына түгел, башка фәннәр укытучылары да шулай ук төрле профессиональ конкурсларда актив катнашып, гимназиябызның дәрәҗәсен күтәреп торалар. Без моңа кадәр дә ел саен укытучылар да һәм безнең гимназиябызның укучылары да шушы акциядә актив катнашып килдек. Башка елларны без Башкорт дәүләт педагогия университеты бинасында барып диктант яза идек. Быел инде илебез күләмендә шушы пандемия булу сәбәпле менә шушылай диктант язу тәртипләре үзгәреп китте. Һәм быел безгә республикабызның мәгариф министрлыгы тәкъдиме буенча безнең 65-нче татар гимназиясе бинасында шушы диктантны язу мөмкинчелеге бирделәр. Күпчелек без бу диктантка чакырдык үзебезнең гимназиябызның укучыларын һәм инде теләк белдергән укытучыларны чакырдык. Ә инде ата-аналар белән шулай ук эш үткәрелде. Алар арасында да әлбәттә теләүчеләр бар. Әмма ләкин гимназиягә чакырырга мөмкинчелек булмау сәбәпле без аларга онлайн язырга мөмкинлек турында сөйләп бердек. Һәм алар арасында да теләүчеләр бар. Алар да язып үзләренең эшләрен сайтка җибәрерләр дип өметләнәбез. Балалар менә шушы укытучылар һәм укучылар саны барлыгы 50 кеше безнең җыела бүген. Һәм менә һәрбер 4 кабинетта без шушы диктантны яздырачакбыз бүген. Һәм шуны әйтеп китәсе килә, безнең гимназиябызда татар теле һәм әдәбияты актив рәвештә укытылгач инде ел дәвамында безнең балалар программа буенча 5 тапкыр татарча диктант язалар. Шуңа күрә бу акциядә катнашканда, акциядә диктант язганда безнең укучыларыбызның андый проблемалары туганы юк. Грамматик яктан алар бирешмиле, яхшы язалар. Безнең диктант бик яхшы үтә. Бу диктантна мин икенче мәртәбә катнашам. Теге елларда диктант мине бик әйбәт үткәне. Чөнки мин татар телен беләм. Бүтән балалар шулай ук әйбәт язганы. Диктант бик җиңел. Бу елда да диктант бик җиңел булыр дип уйлыйм. Мин үзем татар баласы. Өйдә дә без татарча бик әйбәт итеп сөйләшәбез. Минем әти-әниләрем өйдә татарча гына сөйләшәләр. Мин татар телендә бик җырлар да тыңлыйм. Бик күп артистларны беләм. Татар телен шуңа күрә бик яратам. Чөнки ул бик матур, моңлы шундый тел инде.
Люблю татарский, я из русской семьи. Мен 65-ші татар гимназияда оқим. Менем татарша яратам. Бу диктантны беренче тапқыр язам. Бу акцияда мен икенче мәртебен қотнашам. Бірінші акция бишлігі езған едім. Хазір де бишлігі езірға үмітленем. Мен бу акцияда икенче мәртебе қотнашам. Мен татарша бик яратам сөйләшерге. Мен өзім татар гаиләсендә яшим. Татар телендә дөньяда бик күп кеше сөйләшә. Но бу кешеләр елдан елга әзәя, татар теле югалырга мөмкин. Бу диктантны мин икенче тапкыр язам. Әти әни минем әйбәт язалар. Әни минем татар теленнән укытучы. Ул да икенче тапкыр уже катнаша. Без татар телен яратабыз. Татар телендә диктант язу балаларның сөйләм телен үстерә. Киләчәктә инде туган телне югалтмауга зур өмет уята дип уйлыйбыз. Сезнең алдыгызда Уфа шәһәре татар гимназиясының мөдире, директоры Идрисов Равил Рифкат улы. Бүген 84-нче татар гимназиясында бик зур бәйрәм, чөнки бездә татар телендә диктант язу буенча акция катнаштык. Бунларга бик яхшы күп итеп безнең укытучылар һәм балалар әзерлек белән килделәр. Безнең 3 класста, 3 сыйныфта бүлеп язу бүгенге вакытта татарча диктант язу бара. Укытучыларны айрым белмәгә һәм инде укытучылар балаларны айрым белмәләргә кертеп, сыйныфлар буенча бу эшне оештырдык. Хәвефсезлек чараларын саклап, бу эшне башкарып чыгабыз. Һәм инде безнең укытучыларыбыз ял көн булуга карамастан бик теләп килделәр һәм бик яхшы итеп язалар. Һәм инде ышанабыз, аларның барысында да тик бишле билгеле бахалар гына була дигән өметтә калабыз. Бүгенге көндә 84 татар гимназиясында 1551 бала укый. 56 сыйныф. Һәр беренче класстан 11-нче класска кадәр балалар безнең татар телен сыйныфларда өйрәнәләр. Быел инде без шатланып әйтәләбез. 6 класска 205 беренче класска килделәр, сыйныфка килделәр. Һәм инде елдан ел балалар саны арта, без аларга шатланабыз. Без инде бар классларда да, сыйныфларда да безнең балалар туган телен өйрәнү, туган якка мөхәббәт уяту буенча безнең педагогик коллектив эшли. Монда инде безгә бик зур ярдәм булып тора. Кластан тыш чараларны үткәргәндә безнең түгәрәкләрнең эшләве, био түгәрәге Денис һәм Фәрзәлә Ибрагимовлар бик яхшы алып баралар. Алар инде безнең татар телендә, башкорт һәм рус телендә рус биюләрен куеулар булса барса да инде безнең балаларда халыклар арасында дуслыкны булдыру өчен бик яхшы этәргеч булып тора. 10 елдан артык безнең гимназиядә татар теленә һәм татар дөньясына, мәдәниятенә сөю булдыра торган театр түгәрәк эшләй. Монда безнең символ һәм ленизм образованиеларының зур көче салынган. Ә менә безнең балаларыбыз бик теләп йөриләр. Бу инде ата-аналар өчен дә, балалар өчен дә, һәм коллектив өчен дә зур тәрбияч булып тора. Киләчәктә инде менә быелдан башлап планда педагогик коллективның класстан тыш тагын балаларга яш блогер дигән яш корреспондентларны әзерләү, радио, телевидение һәм газеталар өчен корреспондентлар әзерләү буенча түгәрәк башлайбыз. Һәм инде мин ышанам, бу түгәрәкләр безнең балаларына яңаша тәрбия бирү өчен зур этәргеч булыр дип. Һәм бүгенге менә чарага тагын килеп инде әйтәсем килә, бик теләүчеләр күп булды. Без инде күпләренә тәкъдим иттек өйләрендә, онлайн режимда бу диктантны язырга. Һәм инде ышанам, безнең балаларның күбесе, менә 1551 баланың яртысы безнең татар телен беләләр, өйрәнәләр. Алар да өйдә бу әлеге вакытта язалар дигән өметтә калабыз. Киләсе сюжетыбыз Райхан клубы оештырган мәйданчыктан.
Быйылғы диктантның үзенчәлекләре күп инде. Иң беренчесе менә шушы пандемия дип әйтерем, ләкин шуңа карамастан шаккаттым үземнең Райхан клубында. Шул кадәр халык сагынышкан менә бу очрашуны. Татарча диктант язу зур бәйрәмгә әверелде. Көтелмәгән хәл бу. Үткән еллардагы диктанттан аермасы шул, быел нык сагынышып яздылар диктантны. Шуңа күрә диктантның нәтиҗәләре дә яхшы булгандыр дип уйлыйм. Дөнья күрсәтер. Әмма ләкин алдагы сөйләшүләрдә дә менә җыелыштык килдек, ул күзгә күз карашып язу шул бөтенләй икенче. Кешеләр бераз татар шәменә ничек була, булай буламы, тегеләй буламы дип бер ярты сәгать әзерлек эшләре дә алып бардылар. Соңыннан да бик күп сөйләшеп утыралар үзебезнең тел хакында. Бу нәрсә турында сөйли? Телебез белән кызыксыну артса, икенчесе инде үзебезнең халкыбызның милли тойгылары менә ул тагын да җанланып бирәк китте. Ни өчен дигәндә, беркем бер нәрсә әйтмәде, алар шулай матур итеп, милли итеп киенеп килгәннәр. Бу бит инде безнең җанымыздагын чыгарырга тырышу. Телебезне зурлау, халкыбызны зурлау дигән сүз. Ни өчен менә бу кафеда үткәрәбез? Чөнки бу кафеда безнең Райхан клубы бик күп хәзер вакыт бер ел була безнең Райхан клубына быел ел азагында, ел ахырында. Шушы кафының мөдире бик зур рәхмәт әйтергә теләр идем мин аңа бүген форсаттан файдаланып. Гөлфия Фәнил кызы Батырова менә безгә шундый зур ярдәм күрсәтә һәр вакыт. Бу диктантны инде ул килегез, языгыз диде. Үзенең икътисади хәленә бәлки зыян да килгәндер. Бүген аның банкетлар көне иде ул, әмма ләкин безгә бирде шушы залны. Шуңа күрә без биредә рәхәтләнеп яздык, аңа зур рәхмәт. Катнашам бу татар диктатында беренче тапкыр. И нәрсә өчен? Без Хәлисә Мазгутовна белән бер ел бу кафеда мәҗлесләр оештырабыз. Рәхән клубын чакырабыз. Айлап, ике айга бергә шунда бергә җыелышып, алар бик күркәм мәҗлесләр оештыралар. Миңа бик ошады. Менә бүген оештырдык. Менә үземә дә бик ошады. Язарга җайлы, матур. Сентябрь көнне бөтен дөньяда татарча диктант акциясе узган көнне Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәрендә Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе уйна гармун дигән бәйрәм оештырды. Ул бәйрәмдә бөтен республикабыздан гармунчылар җыелды. Йөзләгән халык барчасы да Октябрьский шәһәре урамнарыннан үтеп, аның мәркәзендә гүзәл паркында җыелды. Ә хәзер уйна гармун бәйрәменнән сюжет карагыз. Бик шатланып килдек, зур рәхмәт бөтен менә шундый катнашучыларга һәм халык җыры, халык көе, халык үзенең телен дә, гореф-гадәтләрен дә менә шушы бергә-бергә уйнасак, онытмас дип ышанам.
Гармун халық бейрәме быел президент грантына ия булды. Һәм шуның өчен дә без аның масштабларын киңәйтергә уйладык һәм республика күләм бәйрәмгә әйләнде. Әлбәттә, быелгы шартлар, эпидемиологик ситуация безнең ниятләргә бер никадәр үзгәрешләр кертте. Шуңа без бер никадәр өлешен онлайн рәвештә флешмоблар рәвешендә дә үткәрдек. Һәм әлеге бәйрәмнең данын социаль челтәрдә гашыда таратырга булдык. Һәм бүгенге көндә безнең 120-дән артык гариза кабул ителде, һәм 100-дән артык гармунчы әлеге мизгелләрдә килеп җитте. Алар Төркмән авылының урамнарыннан үтеп, бик зур бер дәрәү, бер ялкын булып үтеп, һәм менә инде Октябрь шәһәренең үзәгенә дә килеп җиттеләр. Социаль челтәрләрдәге флешмоб тагын бер атна дәвам итер дип уйлыйбыз, чөнки бунда төшкән фотосүрәтләрне, ниндидер видео язмаларны әле безнең катнашучылар да, әлеге бәйрәмгә килүчеләр дә социаль челтәрләрдә урнаштырыр дип уйлыйбыз. Бүгенге бәйгенең нәтиҗәсе һәрбер кеше җиңүче, һәрбер кеше үзенең күңелендә булган моңны, гармунга булган мәхәббәтне бүлешә алачак. Әлбәттә, сәхнәдә чыгыш ясаган гармунчылар, җырчылар берсе дә бүләксез калмаячак. Тарафыннан бүленгән бүләкләр, төрле грамоталар, дипломнар алачаклар һәм иң яхшы кәйф белән кайтып китәчәкләр дип уйлыйбыз. Бөек әдибебез Галимҗан Ибраһимов туган телебез турында шулай әйтте. Тел – уйлауның коралы, уйның калыбы. Милләт бинасының нигезләреннән иң көчлесе – тел. Бүген бөтен татар дөньясы татарча диктант язды. Татарча диктант акциясына һәм Уйна гармун бәйрәменә багышланган программабыз шуның белән тамам. Сезгә барчагызга да исәнлек, саулык, хәерле һәм матур көннәр телибез. Ә инде программабыз азагында Уйна гармун бәйрәменнән тагын бер җыр. Thank you.
Thank you.